Табиев Фикрат Ахмаджанұлы 1928 елның 4 марты Рязань өлкәсенең Ермеш районы Әжі авылында туа. Казан университетін тәмамлағаннан соң шунда ук политэкономия кафедрасында эшли. 57-59 елларда КПССның Татарстан өлкә комитетында фән, мәктәпләр һәм мәдәният бүлеге мөдире, идеология буенча секретарь булып эшли. 1979 елдан Афганистан Демократик Республикасында СССРның гадәттән тыш һәм вәкаләтле илчесе, РСФСР Министрлар Советы рәисенең беренче урынбасары, РСФСР Югары Советы каршындагы Федераль Миллек фонды рәисе булып эшли. 1995 елдан Мәскәүдәге Нефтек холдинг компаниясының баш киңәшчесе. Хуҗалык эшендә Фикрат Табиев КПССның Татарстан өлкә комитеты беренче секретаре вазифасын башкарган елларда Татарстанның социаль-икътисади тормышында зур үзгәрешләр бара, Татарстан авыл хуҗалыгы үсеш ала, заманча санагый индустриаль республикага әверелгән вакытка туры килә. Бу дәвердә Казан органик синтез заводы илдә нефть химиясе сәнәгате өлкәсендә иң зур предприятиеләрнең берсе, Түбән Кама нефтехим, шулай ук Түбән Кама шин заводы, КАМАЗ, Дуслык халыкара магистраль нефть үткәргече, Түбән Кама ГЭС, Зай ГРЭС кебек санагый җитештерү гигантлары төзелә. Икътисади потенциалы ягыннан ТССР кайбер союздаш республикалардан күпкә алга китә. Татарстанда авыл торак пунктларын электрлаштыру, радиолаштыру һәм кинофикацияләштерү эшләре тәмамланып килә. Авыл районнарын газлаштыру буенча зур эш башкарыла. 1970 елда ТССРда еллык нефть чыгару күләме 100 миллион тонн була. Бу күләм илдә иң югары күрсәткече дип санала. Дәүләт һәм сәяси эшчәнлеге 1979 елның декабрендә Фикрат Ахмаджанұлы СССРның Афганистандагы гадәттән тыш һәм вәкаләтле илчесе итеп раслана. Шул вакытта Табиев дәүләт-ара мөнәсәбәтләрне җайлауның катлаулы мәсьәләләрен хәл итә. 1981 елның 10 декабрендә Мәскәүдә дуслык һәм үзара ярдәмләшү турында ике яклы Совет-Афган килешүенә кул куела. 1986 елның июльдә Табиев РСФСР Министрлар Совет рәисенең беренче урынбасары итеп билгеләнә. Вазифасына туры китереп, аңа РСФСРда финанс-икътисад блогы һәм санагый җитештерү, милли мөнәсәбәтләр өлкәсендәге мәсьәләләрне хәл итү җаваплылыгы йөкләнә. Табиевның әлеге эшчәнлек дәвере ил тормышының социаль-икътисади нигезләрен тамырдан үзгәртеп кору вакытына туры килә. Татарстан икътисады үсеше мәсьәләләренә, партияның халык хуҗалыгы белән идарә итү алымнарына, ил икътисадын камилләштерү һәм башка мәсьәләләргә багышланган хезмәтләр һәм басмалар авторы. Фикрат Ахмаджан улы Табиев Казан һәм Чаллы шәһәрләренең мактаулы гражданы. Мәскәүдә Фикрат Табиев ДЛ-16 дип аталган эшмәкәрләр клубын оештыра. Бу оешма Татарстаннан чыккан милләттәшләребезгә илебезнең баш каласында бергә эшләргә, аралашырга, туган телебезне, милли гореф-гадәтләребезне сакларга ярдәм итә. Это уникальное явление, я сказал, Табиев, в познании людей, работа с людьми. Вот это у него нет. При нем бывало комфортно. Он и отругает, и он даст оценку и так далее. Но он очень дорожил кадрами. Очень дорожил. Отношение к людям у Табиева было уникальное. Это далеко не всем, значит, первым лицам дано. Он, будучи в районах, всегда схватывал, ну и через секретарей райкомов, наверное, и через аппарат обкома партии, это я уже не чужих слов говорю, когда работал, задачу такую ставили, искать кадры в районах, какие есть перспективные ребята. Много же способных ребят, которых по жизни не увидели, и по-разному складывалась судьба. И не надо считать, вот ты лучше всех, например, я их к себе отношу. Просто вот в такой момент, такое развитие, значит, шло. Подбирали действительно, не боялся. Вот когда сам был молодой, вот это сказывалось, что он молодые кадры подбирал. Не случайно Фикрат Ахмаджанович часто говорил, что он полюбил сельское хозяйство. Услышать такое от историка-филолога,
Казалось бы, странно, но этого потребовали интересы населения республики. Надо было накормить досыта людей хлебом насущным. И эта задача при нем была решена. Фихрат Ахметзянович Табеев, он являлся магнитом для притяжения всех татар Москвы. И в этом большом городе, мегаполисе, вокруг Фихрата Ахметзяновича Табеева объединялись все татары. И все выходцы из Татарстана. Нам его очень не хватает, но принципы, заложенные им, это кадровая политика, это национальная политика, и свою сохранить идентичность в большом мегаполисе, мы его заветы до сих пор осуществляем в жизнь. Созданный им клуб в начале 90-х до сих пор существует, живет и ведет эту деятельность.